Хәерле кич, исәнмесез. Эфирда безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Авыл хуҗалыгы икътисадның төп тармакларының берсенә әйләнеп бара. Дөньяда барган хәлләр дә күрсәтә. Азык-төлек муллыгы илдәге тотрыклыкның төп нигезе булып тора. Татарстан авыл хуҗалыгы төбәге. Без Россиядә сөт сау буенча беренче, бәрәңге үстерү буенча икенче урында. Узган ел рекордлы күләмдә ашлык җыеп алдык. Казанышлар зур, әмма проблемалар да күп. Бүген авыл хуҗалыгы өлкәсе кадрлар кытлыгы кичерә. Тармак министры әйтүенчә, Татарстан хуҗалыкларына 1300 белгеч кирәк. Иң зур мәсьәлә авылга яшь белгечләрне ничек җәлеп итәргә. Бүгенге тапшыруыбызда без шул турыда сөйләшәчәкбез. Тапшыруыбызның спикерлары: Римма Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан дәүләт советы депутаты. Исәнмесез. Исәнмесез, хәерле кич. Камил Әсхәт улы Ногаев, Татарстан дәүләт советы депутаты. Хәерле кич. Марсель Азат улы Мәхмүтов, Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары. Хәерле кич. Исәнмесез. Илшат Габделфәрт улы Нуриев, Арча районы башлыгы. Хәерле кич. Айрат Рәсим улы Вәлиев, Казан дәүләт аграр университеты ректоры. Исәнмесез. Камияр Минзахит улы Байтимиров, Татарстанның фермерлар һәм крестьян хуҗалыклары берлеге җитәкчесе. Исәнмесез. Бүген без студиябезгә республиканың алдынгы агроферма җитәкчеләрен, авыл хуҗалыгы вузлары вәкилләрен, күллия директорларын, студентларны да чакырдык. Тапшыруыбыз барышында авылга яшьләрне җәлеп итү һәм моның өчен нәрсә эшләргә, нинди алымнар кулланырга, ничек яшьләрне җәлеп итү темасы буенча сөйләшәчәкбез. Бүген соннарга игътибар итсәк, вазгыять мондый: Татарстан халкының 4тән 1 авылда яши. 930 мең кеше. Тулайым алганда 140 мең кеше агросәнәгать өлкәсендә эшли. Шуның 70 меңе авыл хуҗалыгында җирдә хезмәт куючылар. Һәм шушы 70 меңнең нибары 10% гына авыл хуҗалыгында эшләүче яшь белгечләр. Әгәр булай барса, авыл хуҗалыгында эшләүче яшьләр тамырдан кими булып чыга. Димәк, безгә дәүләт дәрәҗәсендә чаралар күрү кирәк һәм авылларны яшь кадрлар белән тәэмин итү өчен дәүләт ярдәме сорала. Менә безнең республикада төп сәяси көч Бердәм Россия партиясе бу нисбәттән нинди алымнар тәкъдим итә? Римма Атласының безнең халык программасы бар. Анда менә шушы яшь белгечләрне авылга җәлеп итү турында нинди планнар? Бердәм Россия партиясенең халык программасы, ул халык тарафыннан төзелгән программа. Һәм авыл халкы бу программа төзүдә бик актив катнашты. Беләбез бит инде 21 елның Дәүләт Думасына сайлаулар вакытында төзелгән программа һәм анда ул вакытта бик актив җыеннар уздырылды, партия кандидатлары белән очрашулар һәм мохтаҗлыкларын халык белдерде. Әлбәттә инде төзелеш турында бик күп булды тәкъдимнәр. Клублар кирәк, анда фаплар кирәк, мәктәпләр кирәк, кайсын яңадан төзергә, кайсын төзекләндерергә. Менә шундый тәкъдимнәр бик күп булды. Нинди генә өлешенә кагылмый ул халык программасының, анда мәгариф дисәң, анда балалар өчен мәктәп автобуслары, мәсәлән, шул ук ашату балаларны проблемалары, сәламәтлек саклау өлкәсенә кагылсаң, шул ук фапларында һәм башкалар, юллар, күперләр, анда барысы да бар, шул гомуми рәвештә әлбәттә. Һәм бу халык программасында авыл үсеше дигән айрым махсус бер өлеш бар. Һәм анда инде менә комплекслы үстерү, авыл территорияларын комплекслы үстерү һәм әле бит шартлар тудыру ул барысы да түгел, ул эшнең әле бер өлеше генә. Кешегә бит эш урыны кирәк авылда, хезмәт хакы кирәк, тиешле дәрәҗәдә лаеклы үзе куйган хезмәткә карап кеше бит инде өмет итә. Менә ул проблемаларда күрсәтелгән барысы да, алар халык программасында бар. Менә берсен генә әйтеп китим. Барыбызга билгеле бит инде авылда зур комплекслар, агропроизводство холдинглары бар. Аларга гомумән күбрәк игътибар бирелә, ул аңлашыла да, чөнки табышның түгел, уңышның иң зур өлеше һәм ите дә, һәм сөте дә, һәм икмәге дә алар җитештерә.
фермерлар да күтәрелеп килә, кече, урта бизнес да күтәрелеп килә, әмма тигезсезлек бар. Буларга күбрәк игътибар, кече форма субъектларына әзрәк игътибар. Менә шул тигезсезлекне бетерү турында да халык программасында бар. Һәм аны бик озак тагын сөйли алам. Ну, шунысын әйтеп китәм инде хәзер. Халык программасына керү ул өмет тудыра кешедә. Ул әле булды дигән сүз түгел. Әле аның булсын өчен, ул объектлар төзелсен өчен, сафка бассын өчен, әле бик күп эшләргә кирәк. Аның акчасы да кирәк, аның хезмәт кую да кирәк, төзелеше дә кирәк һәм башкасы да. Ләкин өмет бар. Була дигән сүз. Проблемалар хәл бетелде дип әйтә алмыйбыз һич тә. Ишетелеп тора көн сайын ниндидер проблемалар туа республикада. Ютазыдан Татарстан белән Башкортстан арасында күпер юк дип хәбәр итәләр. Кайбер авыллардан килә хәбәр, менә язын, көзен юллар юк, уза алмыйбыз, сазлыкта батып, балалар мәктәпкә бара алмый дип, һәм башкалар. Ләкин без эшлибез. Бу безнең уртак җаваплылыгыбыз һәм уртак гамәлләребез булыр дип ышандырасым килә. Рәхмәт, менә бүген республикада язгы кыр эшләре бара һәм җирдә эшләргә кеше бүген кирәк. Без студиябезгә агроферма хуҗалык җитәкчеләрен чакырдык. Менә Фәрит Фарухович, әйтсәгез иде, менә сезнең хуҗалыкка, агролак хуҗалыгына бүген кемнәр кирәк? Сез бүген үк кемне эшкә алырга әзер? Сез хәерле кичләр булсын. Бүген көндә хуҗалыгыбызга безнең өлкән агроном кирәк. Пожалуйста, көтеп калабыз һәм белгечләрдән ветеринар врач кирәк. Уртача хезмәт хакы хуҗалыгыбызда безнең 60-65 мең тәшкил итә. Ул теге оклад дигән сүз түгел инде, продукциягә бәйләнгән, аның 35 меңе стабильный, калган 30 меңе, 35 меңе калганы уже бәйләнә продукциягә. Бу ветврачларга, зоотехникларга савылган сөттән, җитештерелгән иттән, кыршылык өлкәсендә эшләгән агроном җегетләргә, или кызларга җитештерелгән бөртекләрдән һәм ашлыктан була. Хуҗалык барлыгы 5 мең гектар җир билибез. Теләче районында, Шәткә авылы. Шуның 3900 сөрүлек җирләребез, 2800 бөртекләр чәчәбез. Ничә кеше эшлисездә? Уртача бездә сезон вакытында инде 60-65, 40 язгы кыр эшләрендә һәм урып җыю чорларында читтән или привлекать без ул вакытта инде где-то 15 кеше арта 75-80 кеше тирәсе була. Уртача хезмәт хакы гафуйтыгыз, уртача хезмәт хакы белгечләрнекен әйтеп үттем мин, булай уртача хезмәт хакы 30-35, сезон вакытларында инде 40-45 ка хәтле менә. Минем сорауым бар. Баш агроном кирәк дидегез, ветеринар кирәк дидегез. Сез аларны эзлисезме? Ничек эзлисез? Бүген көндә хуҗалыгыбыз 2 студентны укыта. Аның берсе ветеринар белешкә укый, икенчесе авыл хуҗалыгы институтында, мин шул институтны бетердем 90 елны. Аллаһка шөкер, экономика факультеты. Кайтырлар дип өметләнәсез инде. Ну, өстәмә аларның стипендияна хуҗалык бүген көндә 10 мең икесенә дә түләп барабыз ай сайын. Вакытка кичермичә без өмет итәбез кайтырлар дип. Ну, шул түләгән рәхмәт республикабызга, түләгән стипендияның 90%-ын квартал үткәч без расчетлап бирәбез. Аны безгә кире возмещать итәләр. Сезнең предприятиедә моңарчы андый тәҗрибә булдымы? Әйтик, максатчан укыту һәм сез үзегезгә кабул итеп алдыгызмы ул белгечләрне? Әле бу сезнең яңа гынамы? Мин хуҗалык белән Аллаһка шөкер менә 7нче ел була җитәкчелек итә башлаганга. Моңарчы без специалистларга кытчылык чигермәдек, кичермәдек. Менә бу укыта башлау, әйттем бит, бер җегетебез инженер-механик 4нче курста, ветеринар җегетебез 3нче курста. Мин уже 18нче елда укыта башладым бар, 17-18нче елларны. Кытлык чигерә башлагач белгечләре безгә шуңа күрә сен направленныйларны изап табып, икесе дә берсе үзебезнең Шәткә авыл егете, икенчесе Теләче егете. Коллективта яшьләр күпме? Шиксезме? Коллективта яшьләр белгечләр арасында яшьләр бик аз. Механизаторлар арасында яшьләр бик аз. Механизаторларның уртача яше 48-50 тирәсе. Бик кытлык кичерәбез сыер савучылар бүген көндә, аларның уртача яшьләре 49-52. Пенсия алды яшьләр инде. Пенсия алды яшьләре, әгәр дә авыл хуҗалыгында булайрак гамәл барса, 5-6 елдан бик зур кризис дип өмет итәргә кала.
Рәхмәт, менә Кырлай хуҗалыгында ничегрәк? Менә Илнар Ризванович, сез әйтеп китсәгез иде. Сездә ничек? Хезмәт хаклары ничек? Сезгә кемнәр кирәк? Сәмсез хәерле кич. Арча районы Кырлай агрофирмасында бүгенге көндә специалистларга 40 бар дип әйтә алмыйм. Аллага шөкер, урында безнең һәрбер специалист агрономнарыбыз да, инженерларыбыз да, телекчелек тармагында эшләүче специалистларыбыз да җитәрлек. Бүгенге көндә инде менә без яңа комплекс алып ятабыз. Икенче этабын төзегәч, безгә менә единственный ел ахырына бер ветврач кирәк булачак. Без инде аның өстендә эшлибез. Ул булачак ветеринарыбыз белән сөйләшүләр алып барабыз. Безнең билгеләп куйган кешеләребез бар дип әйтергә кирәк. Специалистлар белән бүгенге көндә пока Аллага шөкер. Кырлай бит ул. Башка җирдә алай түгел. Агрономнарга килгәндә менә әйтеп үтте минем коллегам, миңа хәтле агрономнарның безнең средний яше 45 яшны тәшкил итә, инженерларныкы 47. Бухгалтерия экономистларны бергә кушып санаганда алар 35 яшьлек, уртача яше 35 яшны тәшкил итә. Инде безнең минем үземнең җитәкче дә бик яшь, мин әле үземә дә 39 гына яшь. Без шундый яшь коллектив, яшьләр килә бүгенге көндә, Аллага шөкер, мин алай зарлана алмыйм. Сире нәрсәдә соң? Менә сезгә яшьләр килүнең. Сире беркемгә дә бүгенге көндә сер түгел. Әгәр дә специалистларны торак белән тәэмин итә алсак, аларга инде авылда яхшы достойный зарплата түләй алсак, яшьләр һичшиксез киләчәк. Тиңе тартыла, яшьләр килгәч, бер яшьләр бер икенче яшь, ягына икенче яшь специалист килә, менә шулай итеп, берсенең берсе дуслары, шулай итеп тулландырып барабыз менә бу ахыргы елларда, Аллага шөкер. Зарплатага килгәндә инде безнең хуҗалыкта уртача зарплата 41 меңнән артыкны тәшкил итә, 41,800. Специалистларның аерым алганда инде ул 55-65 меңгә хәтле зарплата түлибез. Әле ул ел нәтиҗәләре буенча өстәмә премиялар бирелә. Специалистларга гына түгел, үзебезнең механизаторларыбызга да шулай ук, комбайнерларыбызга да шулай ук. Бүгенге көндә агрофирмада 150-дән артык кеше эшли. Инде эш вакытында ул артып та китә. Инде без бүгенге көндә республикада иң күп бәрәңге җитештерүче хуҗалык 1200 гектар бәрәңге үстерәбез. Шуңа күрә инде яшелчәлектә инде анда специалистлар көче тагын да күбрәк кирәк дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә положение шулай. Но мине борчыган бер нәрсә, бүгенге көндә безнең 36% эшчеләребезнең 36% яшь кешеләр тәшкил итә. 35 яшьтән 55 яшькә хәтле булган эшчеләребез 23% тәшкил итә, 41% бүгенге көндә 55 яшьнең тегягы. Пенсия яшенә җитә. То есть 10 ел эчендә менә бу кадрлар кытлыгы безнең хуҗалыкка дагы килеп җитә дигән сүз. Безгә дәгән 40% үзебезнең эшчеләрне каяндыр табып, тулландырырга, яңартырга туры киләчәк дигән сүз. Менә авыл хуҗалыгы өлкәсендә кадрлар кытлыгының төп сәбәбен авыл хуҗалыгы министрлыгы коллегиясендә республикабызның рәисе Рөстәм Миңнеханов булай дип әйткән иде. Экранга күз салыйк. Низкий уровень заработной платы также не позволяет привлекать в отрасль молодых специалистов. Доля молодежи среди работников сельскохозяйства менее 10%. В прошлом году на селе закрепились только 61 выпускник. Хотя мы ежегодно готовим порядка 2000 специалистов для БК, 2 вуза, 23 СПО. Министерство сельскохозяйства и продовольствия вместе с предприятиями необходимо пересмотреть меры стимулирования для привлечения молодых кадров в сельскохозяйстве. Если мы эти вопросы решать не будем, готов, не готов, эти специалисты уйдут в другие отрасли. Рөстәм Миңнеханов бу чыгышында авыл хуҗалыгы министрлыгына яшьләрне кызыксындыру алымнарын уйлап табырга кушкан иде. Андый алымнар минем белүемчә бар инде ул. Әйтик, менә өстәмә түләүләр каралган. Марсель Сатович, әйтсәгез иде шулар хакында. Чыннан да министрлык тарафыннан авылга белгечләр кайтару өчен мөмкин булган барлык чаралар да күрсәтелә. Мисал өчен вузлар һәм сузларны тәмамлап авылга кайткан яшь белгечләргә түләүләр каралган. Ул вузларны тәмамлап кайткан специалистларга 300 мең түләнелә, сузларны тәмамлап кайткан специалистларга 150 мең түләнелә. Һәм инде бюджеттан төп хезмәт хакына өстәмә рәвештән ел дәвамында 7,5 мең түләнә. Бер ел дәвамында 7,5 мең өстәп түләнә. Әйе.
Акчалата ярдәмнән тыш, яшь белгечләр өчен торак шартларын яхшырту программаларында да катнашалар. Әмінә сіз үзегі статистика алып барасызмы? Неше кеше хәзер күпмедән бу программа кашаннан бирле эшли һәм аны күпме кеше алды инде? Алар авылда калдылармы, әллә шул 1 ел хезмәт хакларына өстәп түләнгән 7000 алдылар да, аннан соң киттеләрме? Соңгы ел эчендә бу ярдәмне алган 243 специалист авылга кайткан эшләргә. Һәм инде барысы да бүгенге көнгә эшләп төпләнеп, авылларда калып, хуҗалыкларда эшлиләр. Демәк, безнең вазгыять уңай демәк бу өлкәдә, име? Аннан соң менә рәсми саннар буенча безнең Татарстанның авыл хуҗалыгында эш хакы 39 мең сум. Республика буенча уртача хезмәт хакы 51 мең сумга җитә. Бу Татарстанның икътисад министрлыгы мәгълүматы. Һәм менә районнарга карап та хезмәт хаклары аерыла икән. Әйтеп, менә Актанышта бер төрле хезмәт хакы булса, Арчада икенче төрле. Менә Илшат Каптырфәртовдан сорый әле. Шундап та менә Арчада ничек һәм район буенча районга яшь белгечләрне ничек җәлеп итәсез? Безнең инде монда җитәкчеләребез дә утыра, Илнар Ризанович үзенең чыгышында сөйләп китте. Әлбәттә, безнең инде район буенча бүгенге көндә хезмәт хакы уртача республиканың әзенә түбәнрәк. Ул безнең Акбарсын бүгенге көндә минималь хезмәт хакы түләү белән аңлатыла. Алар үзләренең эшчеләрен югалтмас өчен терекчелектәге хезмәтчеләрне кайган кайтканчы менә аларның кайоннарын безнең инде иткәмиятларны тапшырырга туры килде форс-мажор аркасында. Менә алар үзләренең бүгенге көндә терекчелектәге шактый хезмәткәрләренә минималь хезмәт хакы түләп торалар. Менә Илнар Ризанович әйткәнчә, безнең бар шундый безнең агрофирмаларыбыз бүгенге көндә менә җәй көне эшләгән, аларның бүгенге көндә терлек азыгы әзерләп торган комбайнда эшләүче егетләр көнгә 10 меңгә якын эшләр. Комбайнерлар безнең 2 айга 300 меңгә якын акча. Бүгенге көндә хезмәт хакы начар дип әйтмәсем мин. Әлбәттә, кешенең үзеннән дә торган җитеп эшләвенә карап. Бүгенге көндә арттан стераль биргән комбайнерга яки иннән дә башка кешегә берәү дә бүген үеп капчык белән акча бирмәй. Яхшы итеп эшләгән кешегә әлбәттә безнең бүгенге көндә менә сыер савучылары безнең 40 меңнән дә ким хезмәт хакы алган берәү дә юк район буенча. Бүгенге көндә сыер савучыларыбыз менә Илнар Ризанович әйтеп китте, аларның 45-55 меңгә хәле җиткәннәре дә бар. Бүгенге көндә инде шуңа да карамастан күпмедер кытлык бар. Менә монда инде мин әйтелгән сүзләргә өстәп әйтәсем килә. Без инде районыбызда шулай ук рәхмәт безнең рәисебезгә. Әлеге инде ул президент вакытында эшләнгән эшләр. Без инде башта иң беренче соципотека программасы буенча авылларда 10 йорт салган идек. Аннан соң инде 11 йорт салдык. Бүгенге көндә 21 йорт салынды. Кайбер агрофирмаларның менә безнең Кырлай, Игенче кебекләр, Курса бүгенге көндә үз акчасына 8 йорт салып чыкты. Менә шуңа кайтып утыручыга теләүче, яшәүче кешеләр бар. Әлбәттә, безнең бүгенге көндә бит инде халыкта президентыбыз программалар дип аталар, максатчан иле программа бар. Аңа өстәп инде безнең милли проектлар шулай әйтәме, менә булар барысы да авыл халкына, халыкны җәлеп итәр өчен яхшы чаралар дип саныйм. Безнең соңгы 5 елда районыбызга 40тан артык яшь белгеч кайткан, китүчеләре әлбәттә бар, 10% кире киткән. Ул бөтен җирдә дә бардыр инде дип саныйм яны. Һәм безнең бүгенге көндә 70тан артык студентыбыз безнең югары уку йортларында белем алалар. Бүгенге көндә 62 студентыбыз менә районда практика үтә. Әле менә бүгенге көндә. Шуңа күрә мин үзебезнең район буенча ул хәлле ситуацияны куркыныч дип санамыйм. Әлбәттә, менә безгә мин уйлыйм инде яшьләргә җиткерергә кирәк. Менә күп кеше уйлый, сыер савучы чиләк белән сөт ташый дигәндә монда. Мин дә шуны сорамакчы идем. Ризыкны булай кул белән тараталар дип уйлар. Бүген күп әйбер безнең механизированный. Күп әйбер безнең бүгенге көндә сөт инде трубалардан гына ага, бүгенге көндә молочный блокка таба инде. Безнең хәрбенә Илнар Ризанович әйткәнчә, алар безнең бүген комплекс салып чыктылар. Возрождение агрофирмасы салып чыкты. Һәм бүгенге көндә хәтта сыерларның безнең иртә белән уже күбесендә бүгенге көндә зоотехник нәрсәләр тиеш икәне, вид врач нәрсәләр тиеш икәне, за ферма нәрсәләр тиеш икәне, алар бөтенесе иртә беләнгә чыгарылган, сыерны күп машаган хәл күрде. Менә безнең Возрождение агрофирмасы ул безнең республика буенча цифрлаштыру буенча иң алдынгы оешмаларның хуҗалыкларының берсе дип әйтәм. Һәм ул дөресә шулай. Бүгенге көндә безнең бик күп кешеләр килеп аннан өйрәнәләр. Менә анда мәсәлән, вообще кулышы юк дип әйтсәң дә була. Даяльный заллар бүгенге көндә шул хәл итеп яхшы итеп эшләнелгән, комплекслар чиста,
сыерларның астарын кул белән җыештырасы юк инде, ашарга кул белән таратасы юк бүгенге көндә, көтүгә чыгарасы юк сыерларны. Алар бөтен ел круглы шушы ел дәвамында шушы торакларда торалар һәм әлбәттә аларның бүгенге көндә эш күрсәткечләре дә, сыерларның биргән сөтләре дә шактый, Аллага шөкер. Бүгенге көндә безнең инде элекке кебек чыгып анда тракторларга солярканы кул белән саласы юк, дистопливаны аны үзләре килеп, бүгенге көндә трактористлар үзләре заправляйтар карта белән үзләре шуның буенча отчет бирәләр. Бүгенге көндә әлбәттә менә минем әйтәсем килә, яшьләргә җиткергә кирәк һәм шул тарафтан без үзебезнең районыбызда менә ул аграр университетыбыз белән бергә авыл хуҗалыгы буенча класслар ачтык. Безнең Шушмабаш бүгенге көндә Северная аграр фермасы шушында 2 класс укыта. Менә без һәр класска, һәр авыл җирлегендә, һәр мәктәптә бүген шундый эшне башларга дип торабыз. Безнең менә Шушмабаш мәктәбе бу эшне башлап җибәрде һәм аларның инде уңышлары да бар. Анда барып кайткан егетләребез аграр университетка укырга барабыз дип торалар, кире авылга кайтабыз дип торалар. Әлбәттә менә шулай итеп бөтенебез, бүтән җәмгыять бер булып эшләгәндә бу эш алга бар дип уйлыйм. Рәхмәт, аңлашылды. Менә Камил Әсгать, сез үзегез дә гомер буе район җитәкләгән кеше, әйме? Сез ничек уйлыйсыз? Менә яшьләрне авылга җәлеп итү өчен нинди алымнар кулай булыр дәүләт дәрәҗәсендә? Беренче җәмгыятьтә мөнәсәбәтне үзгәртергә кирәк. Авыл турында, авыл теге белгечләргә түгел, авыл турында. Җәмгыятьтә мөнәсәбәтне үзгәртергә, авылның абруен күтәрергә кирәк. Кино төшергәне бармы авыл турында менә? Авыл белгечләре турында. Авыл нинди булса ток-шоулар бармы, например, берәр ни булса да, ни булса. Менә әйтте бит инде. Менә күбесе ник күрсәтмәскә шунда шул артист күрсәткече. Ник барып шул фильм комплексны күрсәтмәскә, например. Ник шул ук ни берәр төрле белгеч белән, например, Доярка белән, берәр төрле күрсәтмәскә берәр передача центральный каналлардан, беренче канал, икенче канал бит Россия каналлары, алар бит дәүләт каналлары, ник күрсәтмәскә ди? Берәр яхшы Доярканы, яхшыны элек специально Карам Татарстанда Советлар Союзы вакытында 201 герой состава булган. 201. Шуның жартысы мен специально күтәреп чыктым, бүген карадым интернеттан. Жартысы герой состава по сельскому хозяйству алганнар. Теге Доярка, Свинарка бөтенне. Хәй карагыз менә, Россия буенча алсагыз, бармы шундый күләмдә ни? Һәрбер даже элек бит инде җитәкчеләргә, беренче секторларга, менә шул Кукмарада не бит безнең первый секретарь Юкваки Рим Ибраевич герой состава, Гиматдинов ниде, Нуратта, ул бит шикәр чыгын үстерәчен герой состава, күпме Дояркалар бар. Ашана любой ана державный ниләрне карадым мишепләрне. Шулай булмаса булмый. Беренчесе менә абруен күтәргә авыл хуҗалыгын. Икенчесе дөрес әйтте, менә монда ни әйтте, Арча главасы да әйтте, менә бу җитәкче дә әйтте. Беренче, әгәр урынны хәзерләмәсәң, менә мин агроном булып 78-дә бетердем. Кайту менә мин Чистайрда практика эшләдем. Балык истәсендә, Испас районында, Куйбыш районы вакытта. Любой вакытта кайткач, инегә белгечкә жұрт әзерие. Әгәр әзер булмаса берәҗәт торада, 1-2 айда сиңа жұртны тизеп бирәләр. Обязательно. Һәм бар специалистым менә мин карадым, ул вакытта Советлар Союзында 60-70, ну максимум 80 тәңкә белән уртачаны хезмәт хакы. Минем менә сразу мин баш агроном булып кайттым. 80 тәңкә булса, 180 тәңкә минем хезмәт хакы. Менә хәзер санап карас күп мишарга тиеш, например. Миңа сразу бирделәр бортовой УАЗик шатадатып. Һәм шул вакытта бөтен хатынны сразу эш бармы юкмы? Колхоз председателе урнаштырды, минем хатын тоже агрономия, экономист булып урнаштырды. Кайткач бит ничек менә ул специалистның инде акчасы булсын аның. Кайткач миңа сразу колхоз җыртында бирде, анда мебелен дә бирде, бөтен нәрсә язып куйды статта, мин һәр вакыт ит алып бардым, продукция бардым. Менә шулай карыйлар ул вакытта специалистларга. Ну бар да бүген программалар, мин кайт итмим алганыкым. Менә карагыз бу программа, мин карадым анда. Специалист кайткач, аның анда ни җытлар өчен үзенең күпмедер акчасы булады, шулаймы? Шулай бит. Ну шулай бит инде. 30% койнасы кайтканлар инде. Ипотека ул була, хәзер ипотека. Булса хәтнәсе булсын. Ул кайтыр айланардан җиргә кирәк. Шуның өчен беренче менә шул җыр, икенче хезмәт хакы һәм анда әйтте, и главный менә сөйдә бит. Менә шушы эш урыннары хәзер теге заман түгел, безнең вакыттагы теге резина итек белән теге пычрак җырып җитгән заман түгел хәзер. Хәясә калмый алай булса, хәзер бөтен җирдә була тиеш эш урыннарны теге асфальтмы җул, бетонлы җул була тиеш обязательно. Фирмасында чипчиста булырга тиеш. Мастерскойында чипчиста булырга тиеш. Һәм зернотугында да, һәм анда һәрберсендә кеше килде икән машинасы белән килә, например. Килде,
шишенде хезмәт өчен спецовка киде, эшли, шишенде душым нитте принимайтты, кайтып китә. Менә шулай булса, әзик калырга мөр белгечләр. Камилязга өстәп әйтим әле. Менә 90-нчы елларда басым бик каты булды бит. Безнең республикада һәм гомумән авыл хуҗалыгының файдасы юк, файдалы була алмый икътисади яктан. Бетерергә кирәк аны. Дөньяда ит тә күп, май да күп, икмәк тә күп, чит илдән алырга кирәк, ножки бушы, менә фален тегән китерәбез дә бирәбез. Шуның белән бетерделәр бит аны. Бездә әле ярый Минтимер Шәрипов саклап калды. Әле безнең субханалла менә сөйлиләр бит бездә яхшырак әле ул. Әле бездә төзәтәсез. Ничә 50 программа бар. Аның авылда мәктәбе төзелә, ремонтлана. Яни медпункт төзелә, шулай бит һәр авылда. Аның клублары җылда берничә авылда әле бездә ул төзелеп бара. Менә шул басым белән төште ул. Хәзер бүген аңлыйбыз без аны. Бөтен ил буенча төште. Бөтен ил буенча. Үзгәртергә кирәк бүгенге көндә, дөрес әйтәсез. Әйтегез әле, соңгы менә бер 10 елда, еллар бер ничә фильм бар авыл хуҗалыгы турында. Анда ачсаң, или детектив теге ниларында, теге бөтенесе полицейский куып йөри теге бандитларны. Или сексиндан да ачсам телевизорны, диye. Центральный каналларда димәк. Демәк, безгә фильмнар төшерергә кирәк, күрсәтергә кирәк, романнар язырга кирәк, фильмнар төшерергә кирәк һәм матбугатта да менә, телевидениедә, газеттә аларны күбрәк күрсәтергә кирәк аларны. И наградасын да бирергә. Берәр менә хәзер кемдер менә Ладно, безнең президент бирә менә Кукмар районы 300 тонна сөт саугач, Кукмар районына орден бирделәр. Как же? Менә шулай булган, кеше кызыгырга тиеш, шулай ник, например, Герой труда России бирмәскә хәҗәт җитәкчеләргә, ягър яхшырак эшли торган җитәкчеләргә биргә, кем бар безнең менә? Мин карадым, әллә республика 3 Герой труда бар, аның берсе Минтимер Шәрипов. Ишме, ул Татарстан элшин. Шулай. Әйе, менә торак белән тәэмин итү дигәндә, ул электә бар иде, менә 90-нчы елларда да бар иде, ул мин үзем хәтерлим әле, ул вакытта менә фин йортлары салу программасы гамәлгә кергән иде. Һәм менә авылда бер унлап шундый өр-яңа йортлар төзелеп китте, аны механизаторларга, сыер савучыларга бирделәр. Менә Ишат Габдерфәтов, сез үзегез дә әйттегез, ниндидер хуҗалыкта сезнең үз акчаларына салып бирделәр дип. Менә шуның турында тәгаенрәк сөйләсәк, кем салды? Әлбәттә, инде безнең әйткәнемчә, безнең менә монда утырган Илнар Занча кушылып әйтәләр. Алар да бүгенге көндә үз акчаларына күпмедер салдылар. Әмма ләкин иң күп эшләүче моның буенча шәһәрендә безнең Курса хуҗалыгы. Алар инде бүгенге көндә 8 йорт салдылар. Менә үз акчаларына 2 йорт салдылар дәүләт программасына. Бүгенге көндә аларның яңа салынган 10 йортлары бар. Аңарчы салынганнары бар инде. Һәм әлбәттә бүгенге көндә менә күрсәтергә кирәк әйткәнемчә яшьләргә менә шушындый өйләр биреп булган мөмкинчелекне. Комбайнда чыгып эшләгән егетләр менә шушук курсан алсаң яки шушук Илнардан инде монда утырган җитәкче безнең Кырлай агрофирмасы алсак яки башкалардан алсак, бүгенге комбайннарда егетләр безнең аппак шалбарлардан, аппак күлмәкләрдән эшләр. Кызларга хәтле эшли бүгенге көндә. Зарплатлары да әйбәт. Шуңа күрә менә әйткәнемчә яшьләргә җиткергә кирәк. Без инде безнең бүгенге көндә федеральный дәресләр бар бит инде, разговоры о важном дигән. Шуңа кушылып без үзебезнең районда оештырдык. Менә мәсәлән мин үзем дә йөрим мәктәпләргә. Без үткәрәбез инде чыгарыш классларына аңлатабыз. Районыбызның ничек алга таба үскәнен, бүгенге көндә нинди мөмкинчелекләр бар икәнен, әлбәттә бөтенесе дә авыл хуҗалыгына китеп бетмәс. Кемдер башка җиргә дә китер. Әмма ләкин алар бергә тиеш. Арча районында алар һәрберсе кирәкле, һәм без аларны анда сагынып көтәбез, һәм без аларга мөмкинчелекләр тудырырга тырышабыз, һәм алар тудырылган. Рәхмәт. Менә бу районда хәл ничек? Сезнең менә яшьләр дәүләт программаларда бар бит әле, безнең авыл ипотекасы бар. Менә андый программаларда катнашалармы? Хәерле кичләр, исәнмесез. Бу районы буенча инде мин нәрсә дип әйтим. Бүгенге көндә теге бөтен яклап специалистлар кирәк инде. Агрономнар да кирәк, ветеринарлар да кирәк, зоотехниклар да кирәк. Алар юк түгел, шул вакытта алар картаялар бит. Менә специалистларга елда бит год наставника диләр инде. Менә алар янына килеп, ирәнә тора. Хәзер бит инде менә любой студент алсаң да алар кайтып полноценный теге ничә еллап анда эшләгән агрономны алыштыра алмый инде. Шуңа күрә бездә инде менә аграрный үзебезнең республика аграрный университетында шулай ук Чувашиягә да чыгып сөйләштек студентлар белән, яшьтек аларны үзебезгә теге килергә. Безнең тоже бу ада бөтен нәрсә условия тудырылган, парклар, теге бөтен тротуарлар, бөтен нәрсә ясала, авыллар да шулай матурая. Но шул вакытта яшьләр инде күбрәк шәһәрдә торуны карыйлар. Но без җитәкчеләр белән шул вакытта сөйләшәбез инде, чтобы алар
Например, специалистларны беренче вакытта кимдә анарга сразу теге нен квартирасында, домында салып бирә алмый кайткан кешегә. Беренче вакытта инде арендаларга булышып торырга, аннан соң инде әгәр дә инде алар эшләп китәләр икән, уже готовый җитәкчеләр инде аларга квартирасын алып бирергә, үй төзергә дә булышырга. Но пока без сөйләшкәндә инде алар белән рассматривать шундый вариантны тотып, яшь специалистлар шәһәрдә яшәп, чыгып, авылга чыгып эшли ала торганнарны уйлыйбыз. Инде специалистлар турында. Авылда эшләргә. Шул ук вакытта инде ул теге яттан килеп авылда торып эшләп китә торган авыррак инде ул. Үзебезнекеләр булса, шул авылдан чыгып укып кайткан булса, анарга җиңелрәк була, исән-исән тора торган була. Анда аның сүздә юк. Бүген без Марсель Азатович әйткән программа буенча безнең эч агроном алды ул менә соңгы елларда гына ул 300 мең инде шулай ук эшлиләр. Анда аларның обязательство 3 ел эшләргә тиеш булалар инде, 1 ел 7 мең ярым алып торалар. Матур эшләп киткәннәр бар, берсе өйләнде, шәһәрдә тора, но ул һәр вакытта әзер хуҗалыкка килә, эшли. Җитәкчеләр белән аннан соң инде теге яшьләр уйлый бит инде, авыл хуҗалыгы ул 24 сәгать, көндә теге ялсыз, нисез дип инде. Шул вакытта теге мин үзебезгә инде яшь специалистларга кайтырга индәгәндә әйтәм инде, әгәр дә кирәк икән, без сөйләшәбез анда атнаның любой көнендә сезгә ял бирергә, например. Ну, бик авыр теге авыл хуҗалыгында эшләүче кешегә ял бирергә, например, бүген Чәчү өстендә агрономга ял биреп булмый, ул инде сүздә юк. Но шул вакытта аның кыш көне бар бит әле, үзгә вакыты бар, ялында, районда бөтен мөмкинчелекләр бар, хуҗалык җитәкчеләре теге ул бар иде элек кирәк. Менә без эшләргә тыңганда, без бит инде подъемный алып эшләгәндә эшләсәк, теге 20 ел эшләгән агроном кебек зарплата ала торган буласың инде. Андый бар иде, но хәзер алай түгел, теге яшьләргә дә дөрес карыйлар. Ярты сәгать сөйләштек инде, хәзер рекламага бүленергә вакыт. Реклама. Хайырлы кич, тапшырубызны дәвам итәбез. Безнең республика, безнең гамәл программасы. Бүген без авылга яшь белгечләрне ничек җәлеп итү мәсьәләсе турында фикер алышабыз. Татарстан хуҗалыклары яшьләрне максатчан укытуда катнаша. Әйтик, узган ел 107 предприятие бюджет ярдәме белән 409 студентны укытып чыгарган. Димәк, 409 белгеч хуҗалыкларга кайтырга тиеш булган. Тик алар эшкә кайттымы икән? 2019 елда максатчан укыту программасының шартлары үзгәрде. Әгәр дәүләт ярдәме белән укып эшкә кайтмыйсың икән, димәк акчаны кире кайтарырга тиеш буласың. Менә бу шарт белән укырга кергән студентлар быел диплом алып чыгачак. Айрат Рәсимович, менә студентлар белән авыл хуҗалыгы предприятиеләре ни дәрәҗәдә тыгыз эшли? Менә бу максатчан укытуга килгәндә, бу безнең университетны бетергәннәр почти 100% алар кайдан килгән, шунда кайталар бүгенге көндә. Әле безнең менә каяндыр килеп, анда кайтмыйча калган студентларыбыз юк. Бар безнең берничә студент, алар менә уку дәврендә отчисленно иделәр укытудан. Менә алар белән без хәзер инде отдельно будем эшләргә. Ничек алар белән булырга дальше? Гомумән әйткәндә, безнең менә узган ел алганда 494 студент безнең университетны бетереп чыкканнар, специалист булып, һәм шуларның 316-сы үзләренең специалистлары буенча эшкә урнашканнар. Бу где-то 64%. Менә монда минем әйтеп китәсе килер иде. Без университет буларак бит төрле специалистлар белән әзерлибез, күп кенә специалистлар. Без авыл хуҗалыгы дип сөйләшкәндә күбрәк агроном, инженер, зоотехник, ветеринар специалистларын күзгә тотып әйтәбез. Безнең бар шулык эксплуатация транспортных средств, техносферная безопасность, землеустройство, экология и так далее. Менә шуларны исәпкә алганда, только авыл хуҗалыгына кайтучылар, именно менә үсемчелек или там терлекчелек белән шөгыльләнүче хозяйстволарга кайтучылар, ул где-то 20-25% примерно тәшкил итә кайтучылар арасында, бүтән чыгарылыш арасында. Инде сәбәпләренә килгәндә минем нәрсә әйтәсе килә иде. Менә күп кенә фикерләр әйтелде монда бүген. Минем чиратта менә хезмәт хакы дибез. Бу әлбәттә иң беренче йогынты ясый торган причиналарның берсе булып тора, сәбәп булып тора. Шулай ук торак мәсьәләсе. Но менә бу сәбәпләр бик үстә яткан сәбәпләр генә бүгенге көндә. Ул иң беренче, иң үстә яткан сәбәпләр. Монда бу проблеманы хәл итү өчен төптәнрәк карарга кирәк безгә.
Беренче чиратта бу эшне башларга кирәк, балалар бакчасыннан ук башларга кирәк бу эшне. Балалар бакчасында менә хезмәткә хөрмәт тәрбияләре кирәк. Менә безнең студентыбыз әйтеп китте, туган ягына мәхәббәт тәрбияләре кирәк. Менә алар барысы да шуннан килә. Бу эшләрне 1-2 көндә генә эшләп булмый, 1-2 елда гына да эшләп булмый. Менә шуларны без эшли алсак, балалар бакчасыннан башлап, мәктәпләрдә менә агрокласслар булдыру, безгә килгәч, менә аларга нинди бүгенге көндә авыл хуҗалыгы, яңа технологиялар, яңа техниклар кулланып эшлиләр бүгенге көндә. Менә шуларның бөтенесен күрсәтсәк, бу проблемалар шишеп була буларның барсында. Менә Казан дәүләт ветеринария медицина академиясе буенча ничек? Сез үзегез анализлап карадыгызмы? Сездә укып чыккан студентлар үз белгечлеге буенча эшлиме? Хәерле кичләр. Безнең академияны узган ел 168 белгечлек уку тәмамласа, бу елны без 198 белгечлек укып бетерер дип көтелә. Шуларның 24-те максатчан укыту программасы нигезендә белем алды һәм алар турыдан-туры инде киләчәктә авыл хуҗалыгы предприятиеләренә эшкә урнашачак. Максатчан укытуга килгәндә ул елдан ел ныклы максатчан укыту ныклы игътибар бирелә. Ул бүгенге көндә бюджет турнарының 20-дан 30%-ын алып тора. Һәм бу елны без инде беренче курска 80 шундый студент, абитуриент кабул итәчәкбез. Укып бетерүчеләр санына килгәндә, безнең академияны бетерүчеләрнең һәрберсенә без бюджет буенча бетергән белгечләргә һәрберсенә дә эшкә юллама бирәбез. Узган уку елы буенча чагыштырганда 60% безнең студентлар үз һөнәре буенча эшкә урнашканнар. Калганнары аларны армия сафларында, башка өлкәләрдә хезмәт куялар. Димәк, без менә хуҗалык җитәкчеләре дә әйттеләр бит, безгә ветеринар табиблар җитми дип әйме. Димәк, без аларны әзерлибезме соң? Менә сез әйтәсез, бөтенесе эшкә кайталар, хуҗалыкларда эшләргә ветеринар табиблар җитми. Ныклы экономикасы булган, ныклы трәктә басып торган авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә кадрлар кытлыгы юк, чөнки аларның экономикалары нык, аларда югары технологиялар кулланып эшләнелә. Эффектив эшләмәгән предприятиеләргә кирәк кадрлар дисез инде, сез шулай, шул фикердә. Шулайдыр инде, ансы да бардыр, әйе. Бит брашлар бит шәһәрдә дә күп эш табалар, ансы да бар инде. Этләр, песиләр белән таба, теге агрономда Казанда күп кирәкми, алар шәһәрдә кирәк алар. Элек бит авыл хуҗалык предприятиеләре 5-6 мең гектар сөрү җирләре бар иде. Хәзер эреләштерү нәтиҗәсендә аларның 25 мең 30 мең гектарга әйләнде. Менә бер баш агроном хәзер җавап биргә тиеш шул 25 гектар сөрелек җирләр өчен. Җаваплылык күп артты. Аның хезмәт хакы күп очракта алай күтәрелмәде. Бу беренчедән. Аннан соң икенчедән менә бу безнең авыл җирлегендә вазгыять соңгы 10 елда Рәсәй Федерациясе буенча 2 миллион 200 мең кеше кимегән авыл җирлегендә яшәүчеләр. Татарстанда ул 2200 кеше соңгы 5 ел эчендә генә. Менә шулай барса, безнең урбанизация дигән типлар артып барачак. Авыл җирлегендә кеше кимәячәк. Яшьләр металларын кайтасылары килә кайда яшьләр күбрәк. Чөнки аларның үзләренә шикелле кешеләр белән эшлиселәр килә, аралашасы килә. Ансы да сер түгел. Шуңа күрә менә бу авыл җирлегендә беренче эш урыннары булдыру, аннан соң хезмәт шартлары тудыру һәм югары хезмәт хаклары булдырсалар, 75% бүгенгесендә икътисадның уртача хезмәт хакыннан тәшкил итә хезмәт хакы. 51 мең дидегез әйбит, ул авыл җирлегендә 39 мең. Шуңа күрә инде бүгенге көндә безнең агрономнар эш урыннарын эзлиләр, 60-65 мең хезмәт хакы бирсәләр. Беренче курска укырга килгән студентлар, алар баштан мин авылга кайтам дип укыйлар. Аннан соң 4нче курсларга җиткәндә, аларның теләкләре, планнары үзгәрә һәм алар инде шәһәрдә калу ягын карый башлый икән. Менә сез минем белән килешәсезме? Сезнең мисаллар ничек, үзегезнең планнарыгыз ничек? Хәерле кич, исәнмесез? Мин үзем урман хуҗалыгы юнәлешендә укыйм, бюджет турында. Мин үзем Башкортстан Республикасының Камыштамак авылыннан мәктәпне тәмамлагач,
һөнәр сайлау авырлыгы булмады, чөнки яхшы биргән имтиханнар һәм әлбәттә инде урман хуҗалыгында укуга кергәч, табигатькә зур мәхәббәтем Казан дәүләт аграр университетына юлны барып тоташтырды. Авылга кайту сорауына туры калсак, минемчә мин үзем авылга кайтыр идем. Беренчедән үземне сынар өчен. Һәм әлбәттә инде безнең республикада да кадрлар бик тә җитми. Шуңа күрә һәр кешенең үз урыны бу дөньяда. Шуңа күрә кайтырмын дип уйлап калам. Ярар, бик әйбәт. Мин Мустафин Илназ Алмазулы, мин Казаннан, Казан дәүләт аграр университетының Агробиотехнология һәм җир куллану институтының җир төзелеш һәм кадастр факультетында укыйм, 2нче курста. Мин максатча сылама белән укыйм. Максатча сыламамны мин Биектау районының күп функциональ центрыннан алдым. Мин шунда кайтырга исәбем бик зур, чөнки Биектауда яшь специалистларга карата, яшь специалистлардан да бик көтәләр һәм җәлеп итәләр. Менә практика үттегезме инде? Анда бардыгызмы бу предприятиегә? Мин производственный практиканы 3нче курста үтәчәкмен. Алар белән элемтәдә торабыз, алар мине анда көтәләр. Ул практиканы шунда алар белән бергә үтәчәкмен. Нишләп аларның 2000 әзерлибез 2000 кеше 61 генә кайтып шунда кала авылда. Яшьләргә бирик әле бу сорауны. Нәрсә, бәлки без нәрсәдер дөрес эшләмибездер. Сезгә нәрсә ниндидер башка әйберләр кирәктер бәлки, яшьләр, сезгә, студентларга сорау. Шали Агр дигән организациядан максатча юнәлеш белән укырга килдем инде. Һәм укып бетергәч, Алла берсә шунда кайтырга җыенам. Монда инде минем анда кайтуымның сәбәпләре беренче дип әйтеп була инде. Беренчесе, мин үземнең авылны бик каты яратам. Китәсе дә бик килми шуңа күрә. Икенчедән, минем Шәле авылы бик ерак түгел шәһәрдән. Аннан да әзрәк карагалаштыра. Һәм тагын берсе инде миңа Шәли Агрда эшләргә урын бар. Һәм мин үземнең кая булуымны, кая өметләнәм баруларымны инде белеп барам дип әйтәсем инде. Алла будущем бар дигән шикелле. Шулайрак әйтәсем. Киләчәгем бар дип әйтәсем килә. Шунда инде. Рәхмәт сезгә. Максатчан юллама булмаса, кайтыр идеңме авылга? Максатчан юллама булмаса да кайтып булыр инде. Ну, укырга керү авыррак булган булыр идеме? Укырга керү авыррак булыр иде. Менә шундый хәлләр бар. Рәхмәт сезгә. Бүген федераль дәрәҗәдә кабул ителгән программа бар. Бу кадры насилие дип атала. Менә авыл яшьләре иҗтимагый оешмасы башлыгы Диләрә Шувалова бүген безнең студиядә. Менә Диләрә аңлатып китсәгез иде. Бу программаның менә авылга кадрлар җәлеп итүдә отышлы яклары нәрсәдә? Исәмсез, безнең оешма авыл яшьләре белән эшли, и бу федераль программасы без катнашабыз. Ләкин барлык федераль чаралар Мәскәүдә үтә, безнең авылда түгел. И шуңа күрә безгә Татарстанда үзебезнең программасы кирәк. Бу кадры для села, авыл өчен кадрлар дигән программа Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан менә бирелгән иде шундый вазифа яшьләр оешмаларына, авыл яшьләре белән эшли торган оешмага ул программаны булдырырга. Ул эшли башлады, алар күрсәттеләр инде, ниндидер анда презентациялар башлап җибәрделәр. Иң зур байлык безнең Татарстанда авыл яшьләре, шуңа күрә алар турында видеосы карарга тәкъдим итә. Режиссерыбыз куйсагыз иде, фильмны авылда яшәп эшләүче яшьләр турында ул. Меня зовут Федотова Анна Сергеевна. Работаю оператором машинного доения, то есть доярка. Гилмуддинов Инсаф. Мин ветврач һәм ассимилятор булып эшлим. Мин Кашапов Гаяз Ильясович, куркынычсызлык техникасы инженеры булып эшлим. Мин Ханафиев Рамис, механизатор булып эшлим. Меня зовут Мухаммадиев Рустем Харисович. Я работаю главным агрономом.
Менә бу кыска гына 1 минутлык ролик, шуңа күрә монда безнең республикадагы барлык актив эшләүче яшьләрне дә күрсәтеп бетереп булмады, ләкин шуңа да без шатландык, алар бар. Менә статистика буенча Татарстанда ел сайын авыл халкы 3%-ка кими дип әйтәбез бит без. Бу бик зур сан һәм уйланырлык. Россия төбәкләрендә яшьләр белән менә гөрләп торган авыллар бар. Бу менә Чувашияны алыйкмы, анда Шыгырдан, Тукай авылларын алыйкмы. Анда яшьләр авылдан чыгып китү җаен карамый, ә менә авылга кайтып эшләү җаен карый. Чөнки алар фермерлык белән шөгыльләнәләр. Камер Бинзагитович, сез әйтсәгез иде, ничек менә фермерлар соңгы 5 елда ничек менә арттымы аларның саны, яшьләр арасында фермерлар күпме? Без әйтәбез, җирләр артты. Бүген көндә фермерлар 629 мең җир эшкәртәләр. Производствоны алсак, 47% валовой сельскохозяйственной продукцияны фермерлар җитештерәләр. Нинди аларга игътибар бирергә? Да, дәүләт ягыннан игътибар зур. Шуңа күрә мин яшь студентларны да монда сезне агитировать итәм, фермер булып кайтыгыз. Фермер булып кайтсагыз, үз-үзегезне ашатасыз да, эшерәсез дә, и дәүләткә дә не китерәсез, продукция китерәсез. Шуңа күрә программалар дидегез. Программалар бар. Шул программадан Марсель Азатович подтвердить итәчәк, 22 елда гына 50 мең шахси авыл хуҗалыкларына субсидиялар бирелде. 50 мең шахси авыл хуҗалыкларына. Но вот без монда сөйлибез, укытабыз да, тәрбия дә бирәбез, субсидиялар да бирәбез. Нигә соң 20 ел арасында 100 меңнән артык кеше авылдан китте. Biz ул проблеманы белергә тиешбез. И вот монда хуҗалыкларның җитәкчеләре дә сөйлиләр. Бүгенге көндә сөт хакы әйтик. Ул проблеманы әйтмичә дә булмый, дөрестән дә. Ул проблема, ул аны җитәкчеләр, район җитәкчеләре дә, депутатлар да аны әйтеп китәрләр әле, тагын заграк утырсак. Но ул проблема зур бүген көндә. Нинди решениялар бар? Без бүген сорыйбыз, әйтәбез, нинди решениялар? Решениялар бүген көндә юк диләр. Нигә соң алай? Без саныйбыз, чәчү вакыты, самый акча кирәкле вакыт. Без ай сайын, без атна сайын санап торабыз. Ай сайын без бүген көндә 900 миллион сум акча югатабыз ниде. Авыл фермерлар, крестьян фермерлар гына түгел, бөтенесе 900 миллион акча югатабыз. Но ул проблемаларны да кирәк күтәрергә. Ул проблемалар бәйләнгән бөтен нигә экономикага бәйләнгән, авыл экономикасына. Шуңа күрә алда эшләр күп. Безгә дә эшләргә, депутатларга да, безгә дә общественная организацияга, ну и җитәкчеләргә дә. Без бүгенге тапшыруыбызга фермерларны да чакырган идек, ләкин хәзер язгы кыр эшләре, аларның эшләре күп, без басуда дип әйттеләр. Шулай ук авыл блогерларын да чакырган идек. Кукмараның Вахит хуҗалыгында эшләүче Василий Иванов безгә үзенең җавабын яздырып җибәрде. Менә яшьләрне авылга җәлеп итү өчен бүген нәрсә кирәк дип сорадык. Хәзер сезгә аның җавабын тәкъдим итәбез. Мин уйлыйм, беренче сәбәбе авылда зарплаталар шәһәрнекеннән кимерәк булу белән, баштарак бик аерыладыр ул шәһәр белән авыл арасында зарплата. Менә хәзер уже почти тигезләшеп килә. Авыл җирендән зарплаталар әйбәт. Имешчә табы кулыш белән кешеләргә кагыла инде. Кулыш белсә, нинди эшкә дә урнаша аласың, яхшырак акчалы эшкә урнашып була инде. Профессиямса. Аннары икенче сәбәбе дип әйтәм инде, эшче кешенең кадер-хөрмәте юк дисәң дә була инде. Моны зурламыйлар. Ниләр шикелле, артистлар шикелле. Артистларны, безнең җырчыларны әкәмә зурлап, сөйләп, менә шуның туган көне, менә шуның нәрсәсе дип, юбилеемы, тегесе, монсымы дип.
Шуларга ачуларым килә инде. Менә берсе дә эшче кешене шулай әйттереп зурлап, менә шуның бүген туган көне тегеләй дип, булай дип. Я шул яхшырак эшләгән кешеләргә менә машиналар бүләк итеп, тегеләй дип, булай дип, менә шулай әйттереп зурласалар, менә яшьләр шулардан карап, менә эшче кешегә хөрмәт зур икән дип эшче профессияга барлар. Берсенең дә эшлисе килми фактически. Әйе, менә Василий үзенең фикерләрен әйтте безгә, һәм менә безнең тапшыруыбыз азагына якынлаша. 1 сәгать буе сөйләштек, һәм менә кыска гына нәтиҗә ясап әйткәндә, берничә сүз белән генә әйткәндә, менә Камил Сәгатович. Мин берничә сүз әйтәм әле. Бар менә монда максатчан кешеләр кайта инде ул авылга диләр. Әмма ләкин дәүләт бит укыта диләр. Менә безнең вакытта biz бөтенебез отличникларына үзләре дитәләр. Отличниклар урын табалар, кая тели шунда баралар. Калганнарына Минсельхоз бүлеп бирә, мәсәлән, шунда барсың, попробуй, барма, значит, сине Минсельхозга чакырып, прокурора чакырып, все урынга илтеп куйдырталар. Менә шул нәрсәне бу менә монда Илшат әйтте инде, бу бит әле авылда нигә түгел, механизатор түгел, анда врачы да, укытучысы, бу проблема не специалист бөтен ни буенча специалист. Шуның өчен мин аны кайтарырга дим. Менә моны яратмый шал әйткәнсен. Кайтарырга, аны Госдумада ул законны кабул итәргә кирәк, аны обязательно. Менә шуны мин тәкъдим итәм. Бусы да Көнбатышның басымы иде. Кеше хукукы бер кая җибәргә ярамый, үз теләге булмаса дип, алар безне буздылар. Кайтарырга кирәк килешәм. Единая Россия Әлеге урында без сезнең белән саубуллашабыз, тапшыруыбызда катнашкан барлык белгечләргә, студентларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Исән сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.